Алтыны кыйсак, улетаю дей. Законсыз әйләнеш. Балих булмаганнар өчен сыра. Шын хатын-кыз артын. Шын хатын-кыз артыннан бар деген. Молодец. Сәлам дуслар. Инде күпләрегезнең Яндекс тәрҗемәче кушымтасы турында ишеткәне бардыр. Ә инде анда смайликларны тәрҗемә итеп булуы турында әле ишетмәгәнсездер. Максат сезнең өчен әлеге роликны төшерәм һәм инде сез күрерсез, безнең нинди смайликлар, нинди елмайликлар татарча ничек тәрҗемә ителә, бик кызык видео килеп чыгар дип уйлыйм. Инде әйдәгез, рәхим итеп карыйбыз. Беренче смайликны куябыз. Тәгәйдә тикшереп карыйк әле, менә бу күзлек кигән смайликны. Ничек тәрҗемә итер микән татарчага? Кояштан саклаучы күзлекле зат дигән. Минем уйлавымча бик дөрес, бик туры килә торган тәрҗемә. Утны тәрҗемә итеп карыйбыз әйдә. Ут дигән, шулай ук бик дөрес. Тәгәйдәгез, менә бу смайликны поднятая бровь дигәнмесе. Елмая торган, елмаюлы дигән, маймылны явызлык күрмим дигән. Йодрыкны поднятый йодрык. Авызын тоткан смайликны зат кулы белән. Монда инде шулай менә булай смайликларны аерым гына түгел, инде төрле сүзләр, төрле җөмләләр дә төзеп була менә шушы смайликлар ярдәмендә. Мин инде әлегә үземне кызыксындырган смайликларны гына тикшереп карыйм. Минем запись экраны барырга тиеш монда дип беләм. Әйдәгез, менә бу смайликны тикшереп карыйк әле. Күчмә дигән. Ай, бик кызык тәрҗемә. Ялганчы, менә бу теге ни шикелле генә Буратино әкиятендә дигән малай ялгандаган саен бер нәрсә бит әле. Шуны уйлап тәрҗемә ителгәндер инде бу. Тәгәдә тагын нинди кызык смайликлар бар. Йөрәк. Утны карадык индеме? Баш мие. Ми. Менә бит ничек. Менә күз алдына китергез дуслар. Ничек инде менә шушы смайликларны ниндидер программада татарчага тәрҗемә итә. Бу бик уникаль күренеш дип әйтим инде. Селфи. Так, менә бу кыз нишләмигән бу? Түгел, яхшы жестым. Так, башын тоткан кыз. Кимәләү. Яшә кызык. Бу инде бәлки бик озын чыгарылыш килеп чыгар, бәлки инде кыска килеп чыгар. Ахырдан үзебез карарсыз, үзегез күрерсез. Сакаллы. Так, әйдәгез биюче кызны карыйбыз. Биюче, менә ничек логично име, балалы. Күкрәк сите, бу имезә торган йөкле хатын, күкрәк сите дигән. Монысын карыйбыз. Йөкле хатын. Ничек менә восход кояш өстендә таулары. Бу теге безнең нидә Кукмарада восход дигән ни бар инде? Колхоз. Шуңа туры килә инде. Восход кояш өстендә таулары. Кояш нурлы, кояш кына түгел, кояш нурлы. Кар бөртекләре. Кар гына түгел, кар бөртеге уйлап карасаң дөрес тәрҗемә бит нәме? Карның бөртеге бит бу, менә берәү генә бит. Әле берничә кар куеп карыйсыз, ой, нәрсә булды? Кышкы сезон. Карагыз ничек кызык. 2 кар бөртеге куйсаң кышкы сезон. 3 кар бөртеге куйсаң салкын кышкы сезон. 4-не куйсак салкын. 5-не куйсак салкын, суык салкын. 6-ны куйсак улетаю дей. 7-не куйсак салкын, суык салкын. Ой, треба бигрәк кызык тәрҗемә итә. Маймылны, маймыл, 2 маймыл. Тыңлаусыз, 2 маймыл тыңлаусыз дигән. 3 маймыл үзгәрми. 4 маймыл кыйгач шалит дигән. Так, әйдәгез. Дуңгызны ничек тәрҗемә итер микән? Хәрәм дип әйтмәс микән? Дуңгыз. Лего дупло дигән. Уенчыклар, 3 дуңгыз уенчыклар була. Лего минифигурки дигән. Тәгәдәгез дуңгыз борынын. Дуңгыз борыны. Һәм дуңгыз. Койрык уенчыклар. Дуслар, сез әлбәттә шушы кушымтаны үзегезгә йөкләп, үзегезгә саклап, үзегез дә тикшереп карый аласыз бу кызык сүзләрне инде. Һәм инде комментарийга миңа җибәрсәгез, мин бәлки икенче роликта инде сез җибәргән смайликларны җыеп бер чыгарылыш ясармын бәлки, әгәр дә сезгә инде бу формат шаса.
Шуңа күрә сез әгәр дә актив үзегезнең смайликларыгызны комментарийга җибәрсәгез, мин сезгә бик рәхмәтле булырмын. Крокодилне карыйк әле, крокодил. Крокодил дигән. Аның бит бүтән төрле тәрҗемәсе ялгышмасам крокодилның. Уныттым әле, үземдә баштан чыкты крокодил. Аллигатор. Рептилия. Рептилия так, әдә динозаврны. Зауропод дигән. Так, мөгез бирәмме саңа бу ничек атлар ул? Мөгез кара. Беләм икән, мөгез беренче ныктараган. Так, әдәгез тагын тиенне карыйбыз. Борындык. Бу тиен түгел, борындык икән бу. Мен моны тиен дип уйлыйм шәттер. Ул бит кулын әле нидә тоткан, шикләүктә тоткан. Тиен дип уйлаганым мен моны. Так, көнгөрәне. Көнгөрәне тәрҗемә итмин шәттер. Интересно. Әтәш. Да, бу тау. Эше бу кикриге бар. Ни бар? Әтәш бар әтәш бит, тавык түгел. Забияка дигән менә монсы да әтәш бит, тегесе дә әтәш. Үрдәк. Так, күбәләк. Монсы дөрес. Аягызы һәм күбәләк. Күбәләк күрсәтү. Так, бурыш һәм алтын капка. Суган кың. Суган кыңгызы ди. Инде сез мине экранга карап утыра дип ачыламагыз. Әгәр дә монтажны ясап чыгалсам, җырып чыгалсам, менә шунда кырыйда инде сезгә бу минем телефонның экраны күренеп торачак, яме? Алла бирсә, барып чыкса. Так, персик. Фарсы дигән 2 персик. Абрикослы джем. Икене кыштак, тәгәйдәгез хәзер кушып карыйбыз кишер белән лимонны. Лайм була икән, кишер белән лимонны кушкач, әле кемнәр белмәгән, лайм була. Тәгәйдәгез тавык буты. Тавык кына дигән. Тавык буты һәм әдәгез кушып карыйбыз үрмәкүш. Үрмәкүш аяклар. Уйлап карасаң, логично бит, нәйме? Аяк һәм үрмәкүш аяклары. Әйдә моны кушып карыйбыз. Аяк скорпионы. Шаян аягы дими, аяк скорпионы. Краб. Кальмар. Кальмар тукымы. Монда инде мин теге алдан бер нәрсә әзерләгән булсам, сезгә инде кызыграк материалда күрсәтелгән булыр идем. Кызганыч ки, мин алдан әзерләнмәдем. Шуңа күрә инде менә үзегез күреп торасыз. Туры эфир барышында сезгә берсен төшереп күрсәтеп барам. Үземә дә теге кызык әле, мин буларның берсен дә тикшереп карамадым. Иң беренче менә шу булган смайликларны тикшереп караган идем. Үземнең менә елмая торган смайликларны гына, инде калганнарын әле тикшермәгән идем. Үземә дә кызык булып китте, әйтәм, видео төшерим әле шушы кушымта турында кызык бит. Яндекс кызганычка каршы акча түләмәде. Кухня пычагы, кухня пычак. Так, вино, бер бокал өчен бер бокал өчен шәраб һәм пычак. Законсыз әйләнеш. Әгәр дә вино белән, бокал вино белән пычакны куйсак, законсыз әйләнешкә әйләнә икән бу. Тәдәгез пионы. Сыра түгәрәге. Сыраны һәм нине куябыз әйдәгез. Так, тавык буты. Сыра кабырчыклары. Так, ракета. Ракета. НЛО. Өчүче тәлинкә. НЛО түгел, өчүче тәлинкә. Стадион. Так, мәчетләрне беләдер инде ойма. Мәчет инде. Так, менә бу бурын нәрсә микән бу? Маай дигән нәрсә ул, мин белмим аны әлбәттә. Маайны кайсыгыз белән нәрсә икән? Пляж, җәй. Пляж белән зонтиком. Кар юк инде быел, кышыбызда җәй шикелле кар яумый. Необитаемый утрау. Яшәүгә яраксыз утрау буладыр инде бу, дөрес итеп тәрҗемә итсәк. Так, торт. Бәйрәм торты, торт кына түгел, бәйрәм торты, шар куйсак янына, туган көнгә һава шарлары. Моны куйсак, туган көне һава шары күңелле. Бер ничек теге кызык җөмлә язасы килә минем менә монда, нишләптер. Әйдәгез, язып карыйк әле кызык өчен генә. Мәсәлән, кыз би, егет би, һәм нишләр, фотога төшәләр. Селфи бал биюләре. Так, бу бик кызык килеп чыкмады. Кыз би, егет би һәм бу яхшы. Шулай ук бал
Шулай ук бал биюләре әгәдә бетерсәк берсен. Яхшы биергә, менә әйбәт тәрҗемә. Яхшы биергә. Так, яхшы ат дип тәрҗемә итер микән? Яхшы йөздә. Яхшы йөздә. Яхшы хыял, менә мөгезле атлар, хыял бит инде уйлап карасаң, кемнеңдер. Бу смайлик нәгәрдә үзең генә калдырсаң, не дурны була икән. Кабандыңызы яхшы инстинкт, да, кабандыңыздан кача белү өчен яхшы инстинкт кирәк. Кирпе, яхшы кирпе. Так, әйдәгез хәзер куеп карыйк әле монда берәр сыра эчемлеген яхшы дип әйтер микән, юк микән? Яхшы сыра. Кызык. Так. Хәзер куеп карыйк, тагын нәрсәдән куеп карарга була. Монда бик күп инде смайликлар. Акча. Банкноты доллар. Акча кая? Акча белән крыльями. Так, ут. Электр лампочкасы, ут түгел. Менә теге җайлы гына нәрсәләрне дә үзебез дә әле белеп бетермибез. Акчалата капчыкка. Менә хезмәт хакын шулай бирсеннәр иде ул бөтенебезгә дәйме акчалата капчыкка. Футболист белән хоккеистлар гына түгел. Так, киемнәр китте монда. Давай кызлар киемен тикшереп карыйбыз. Бикини. Так, егетләрнең әйдә тикшереп карыйбыз. Кепка, бейсболка. Шукмар. Шукмарлы. Нәрсәгә шукмарлы? Каян чыккансыз ул? Шукмар. Нәрсә дигән? Сугыш шукмар дип әйтәләр бит, нәйме? Монда причем тут шукмарлы? Шлем модели. Кулчатырын ничек итәр микән? Зонтик ди кулчатыр бит, ул зонтик түгел, ябык зонт. Монсы ачык зонт димин нишләп, монсын ачык зонт димәйме, әгәр дә монсын ябык зонт дип әйтә икән. Так, бу нәрсә мин моны беренче тапкыр күрәм. Моны тәрҗемә итми хәтта. Укол, шприц, щукеш. Так, щукеш белән әйдәгез тикшереп карыйбыз чүп савытын. Тузан. Монда бер җөмләләр язып карыйсы килә тагын әйдә җөмләләр тикшереп карыйк әле. Так. Әйдәгез байтабыз. Так. 18 улы дигән 18 плюс. Һәм куябыз Корея флагы. Балих булмаган Корея була икән бу. Россия флагын куйсак, Россия әлемен куйсак. Әйдәгез Америка Кушма Штатлары. Дәүләтнең балих булмаган карата. Так, 18 плюс һәм тагын бер кызык смайлик куеп карыйк, щукеш. Балих булмаганнарга юк дигән нәрсә балих булмаганнарга. Яшь биючеләр, менә ничек логичный тәрҗемәме? Балих булмаганнар өчен сыра. Бу нисез алкогольсыз сыра буладыр инде бу, безалкогольный пиво. Так, кирпене куеп карыйбыз. Балих булмаган кирпе. Менә кемнәр инде белми дуслар, ул балих булмаган, ул инде ни 18 яшь тулмаган, ягъни нәрсә дип әйтелсә, русча ничектер ни бар инде, оныттым инде, кыскасы. Так, клоунны карыйбыз. Клоун һәм хосусыйлык турындагы материаллар, хосусыйлык турындагы материаллар. Әйдә бер узун җөмлә дип карыйк әле. Мәсәлән, так, мин бер кызга мәхәббәт аңлаттым ди, мәсәлән. Так, кеше смайлиге, йөрәк смайлиге һәм кыз кеше смайлиге каям да. Кыз кеше кая, әйдә менә булсын. Шын хатын кыз артын. Шын хатын кыз артыннан бар дигән. Молодец. Әгәр дә инде теге шундый кешеләр була бит әле, нишләргә белми торган. Эшлим микән моны, юк микән дип. Менә керәсез дигән эмоция куясыз, һәм инде ул сезгә әйтә, шын хатын кыз артыннан бар. Ике кызны кыеп карыйк, апалы сеңгелле, менә. Так. Ират һәм хатын кыз һәм менә бу смайликны кыеп карыйк әле, так. Алар өчен ират һәм хатын кыз алар өчен тагын нәрсә куеп карарга була? Алар өчен эл, якмысы кызык түгел. Хәзер
Гаилә дип типа итәргә штеле. Гаилә дип. Алар өчен алар өчен тәртипсезлек дигән бу ничә минут бара микән инде безнең? Ничә минут микән? Ничә минут төшергән белмим мин кызганыч. 16 минут нормально, әйдә 20 минут төшерәбез дә алайса дуслар, шуның белән тамамларбыз һәммәне бетергәйне. Так, все китте бугаймы? 20 минут катылсын дагы туктайманнары һәм монтажлап инде сезгә күрсәтермен, бәлки берәр кызык нәрсә килеп чыгар. Әгәр дә бу видео сезгә ошаса дуслар, комментарийларга шундый набор смайликов җибәрегез, төрле елмайлыклар. Һәм инде мин аны алдагы төшереләчәк видеода тикшереп карамын, нинди кызык сүзләр килеп чыгырмы икән. Так. Әйдәгез әле нәрсәләр белән без кулланмадык, так йөрәкләрне кулландык. Булар нәрсәләр. Бу намаз укытырга микән? Табыну урыны. Авторлык хукукы билгесе. Кемнәр инде белмидер инде моны авторлык хукукы билгесе. Теркәлгән билге икән. Менә моны әле мин белмидер идем. Так, саннарны чигитә, шуларның нәрсәгә шуларның җидесе клавишы 10. Клавишы 10 һәм әйдә куеп карыйк. Әйдәгез бит торган кызны бию дип саный. Кепка һәм кыз. Төп бию. Так, берәр узын җөмлә язып карыйсы килә минем. Әйдә вакыт чыкканчы. Узын видео булгандыр инде бу. Бәлки ямансу, моңсу видео булгандыр инде. Кемнәр ахырына хәле карап тора, шуларга инде чемпион медале бирәбез. Так. Әйдәгез куябыз менә моны. Блондин белмәгән булсагыз, моны аның сакалы. Мин, конечно, яссы килгән имында кешенең картайганлыкны балалыктан алып тикшереп карыйсы килгән иде менә әзрәк үсте, сабый. Бала аның хатын кызы. Непонятный нәрсә килеп чыкты монда. Башка килмәй әле, нинди җөмлә язып тикшереп карарга була. Көрәш. Халык көрәшә. Халык көрәшә шүкеш белән. ВВ ясый. Халык көрәшә шүкеш белән түгел, ВВ ясый. Нинди узын җөмлә язарга була? Так, көләм. Елмаям. Булыгыз шана өчен насладиться. Телен күрсәтәм. Булыгыз дип шана өчен насладиться смешные. Кот итеп киләм. Йотсыз соплякам. Йотсыз соплякам һичшиксез шар дигән. Так, монда күбрәк смайлик куйган саен кызыграк ниләр килеп чыга? Элита шәһәреннән килгән нахал соплякам һичшиксез шар. Бу теге нигә дә шап китте, түрк телләренә дә шап китте бу тешләре. Нахал соплякам һичшиксез шар дип. Кызык әйтеп куйсаң теге. Так, посмайликны. Һичшиксез шар нахальным соплякам бер элита уңайсыз. Күбрәк мин шуны аңладым монда, күбрәк елмайлыклар куйган саен инде кызыграк сүзләр килеп чыга икән.